Сәхнәдә һөнәрмән модельләр кебек йөрергә тырышсалар да, алар әлегә укучы кызлар гына. Әлфирә Карымованың түгәрәгенә йөрүчеләр киемнең эскизын ясаудан башлап, әзер әйберне подиумда күрсәтүгә кадәр ирешәләр. Сегодня в качестве модели я демонстрирую татарское национальное платье. Бүген мин модель буларак милли бизәкле күлмәк күрсәтәм. Аны кигәч үземне бик ышанычлы хис итәм. Татар принцессасы кебек дияр идем. Күлмәк бик матур, мин аны төрле бәйрәмнәргә киеп йөрер идем. Модалар театры күрсәтү Әлфирә Карымованың конкурста үзен тәкъдир итүнең бер өлеше. Моннан тыш ул жюри әгъзаларын балалар белән алып барган эшчәнлеге белән дә якыннан таныштырмакчы. Бүгенге көндә аның түгәрәгенә 60лап бала йөри. Кичерәкләр үз куллары белән уенчыклар тегә, аксессуарлар ясый, ә өлкәнрәкләр кием салымны конструкцияләү һәм модельләштерү курсын уза. Бу кружокка мин ярты ел инде йөрим. Миңа бик ошый. Бу кружок турында мин выставкалардан белдем. Бу кружокта без стильді уенчыкларын тегәбез, сумкалар тегәбез. Киләчәктә үзебезгә киемнәрне тегә алабыз. Педагог үзе ел укытучысы республика конкурсында тәүге тапкыр катнашса да, уңыш елмаясына ышана. Әлеге бәйге үз тәҗрибәңне уртаклашу, башкаларныкын өйрәнеп кайту ягыннан да бик файдалы ди ул. По положению конкурса Конкурс кагыйдәләре буенча эш биремгә әзерләнергә кирәк. Бу үз-үзеңне тәкъдир итү, авторлык программасын яклау һәм балалар белән дәрес үткәрү. Милли бизәкләрнең заманча яңгырашы Әлфирә Карымованың модалар театрын жюри әгъзалары ничек кабул итәр? Монысы иртәгә Азнакайда узачак зона этабында билгеле була.